И туган тел, и матур тел, Ачкаман камнең телен. Дөньяда күп нәрсә бирдем, Син туган тел, акылым. Дөньяда күп нәрсә бирдем, Син туган тел, акылым. Шаян песи Габдулла Тукай. Күрше, бик шанлап керешкән эшкә безнең Лемиган. Бар уе, бер бик матур күлмәк тегү курчагына. Күлмәгем кайчан бетер, дип курчагы яткан китер. Кетми хәл юк, бер тәти күлмәк кирәк, бәйрәм җитте. Әпәсе яшьлән генә яткан, кетүкне күзмидер. Тукта, селкенмәсме, ди ул. Бер дә җаны түзмидер. Ул хәзер сикерер менә, хәзер тотар, хәзер басар. Ул көтүкне уйнатыр, уйнар, үзенә шар ясар. Кайгысы юк ул песинең, тик һаман уйна уе. Бик шаян, ай һай шаян, уйнар хәзер көн буе. Менә кәҗә. Менә кәҗә. Карап тора. Карап тора. Тәрәзәдән. Тәрәзәдән. Галияне. Галияне. Печән белән. Печәнемем. Кунак итә. Кунак итә. Кәҗә рәхмәт әйтә. Кәҗә рәхмәт әйтә. Сакалын селкетә. Габдулла Тукай бала белән күбәләк. Бала, әйт әле, күбәләк, сөйләшик бергәләп. Бу кадәр күп очып, арымыйсың син ничек? Ничек соң тормышың, ничек көн күрмешең? Сөйләп бир тезеп, табаларсың ризык. Күбәләк, мин торам кырларда, Болында, урманда уйныймын, очамын, якты көн булганда. Иркәли һәм сөя кояшның яктысы, аш буладыр миңа, чәчкәләр хуш исе. Тик гомер бик кыска, бары бер көн генә. Бул яхшы, рәнҗетмә һәм тимә син миңа. Әткәй, әнкәй, Мин апай, әби, бабай һәм бер песи. Безнең песи җөден сисә, бергә ашый, чәй эчә. Безнеңлә бергә йоклый ул. Хезмәте дә бар. Өйне төшкән юлдан саклый ул. Габдулла Тукай. Китап. Һич тә күңелем ачылмаслык эчем пошса, Үз-үземне күрәлмичә рухым төшсә, Җәфа чиксәм, йөдәп бетсәм, Бу башымны куялмыйча җанга җылы һичбер төшкән. Хәсрәт соңра хәсрәт килеп алмаш-алмаш, Күңелсез уй белән тәмам әйләнсә баш, Күзләремнә кибеп тә җитмәгән булса, Хәзер генә сыгылып-сыгылып елаган яшь. Шул вакытта мин кулыма китап алам, Аның изге сәхифәләрен актарам. Рәхәтләнеп китә шунда җаным, тәнем, Шуннан гына дәртләремә дәрман табам. Укып барган һәрбер юлым, һәрбер сүзем Була минем юл күрсәткүче йолдызым. Сөйми башлыйм бу дөньяның ваклыкларын, Ачыладыр, нурланадыр күңелем, күзем. Җиңелләнәм, мәгъсүмләнәм мин шул чакта, Рәхмәт әйтәм укыганым шул китапка. Ышанычым арта минем үз-үземә, Өмет берлән карый башлыйм булачакка. Габдулла Тукай, Ак бабай, Бөтен дөнья ап-ак булып кар яуганда, Ишек алда, урам түбә агарганда, Ап-ак булып кайтып килә безнең бабай, Безгә төрле-төрле уенчык алганда, Шатланышып без әйтәбез, Рәхмәт, бабай! Сина тагын күп ел гомер бирсен Ходай! Бабай мескен кар-яңгырга карамыйча, Безнең шатландырмак өчен йөри шулай. Туган тел. И. Матур тел. Әткәм. Мен тел. Нең Теле. Тын. Я күп нәрсә белдем. Син туган тел акылым. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел акылым. Тау башына салынгандыр безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суы тәмен беләм. Шуңа күрә сөям, җаным, тәнем белә. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл, Кырлай диләр. Җырлаганда җыр өчен тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда тумасам да, мин бераз торган идем. Җирне әз-мәз тырмалап, чәчкән идем, урган идем. Ул авылның, һич онытмыйм, һәр ягы урман иде. Ул болын, яшел үләннәр хәтфәдән юрган иде. Зурмы, дисәң, зур түгелдер. Бу авыл бик кечкенә. Халкының эчкән суы бик кечкенә, инеш кенә. Анда бик салкын вә бик эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Урманында кып-кызыл кура җиләк тә җир җиләк, күз ачып йомганчы һичшиксез җыярсың бер чиләк. Бик хозур, рәт-рәт тора гаскәри кеби чыршы, нарат. Төпләрендә ятканым бар, хәл җыеп, күккә карап. Ишеттем мин кичә берәү җырлый. Чын безнеңчә матур, милли көй. Башка килә уйлар төрле-төрле. Әллә нинди зарлы, моңлы көй. Өзелеп-өзелеп кенә әйтеп бирә. Татар күңеле ниләр сизгәнен. Мескен булып торган 300 елда тәкъдир безне ничек изгәнен. Күпме михнәт чиккән безнең халык, күпме күз яшьләре түгелгән. Милли хисләр белән ялкынланып, сызылып-сызылып чыга күңелемнән. Хәйран калып, җырны тыңлап тордым. Ташлап түбән дөнья уйларын. Күз алдымда күргән төсле булдым Болгар һәм Агыйдел буйларын. Түзәлмәдем. Бардым җырлаучыга. Дидем, кардәш, бу көй нинди көй? Җавабында милләттәшем миңа, бу көй була, диде. Әллүки. Зур бәхетләр сызганып эшкә бирелгәннән килә. Ах, оят, хурлык, түбәнлекләр иренгәннән килә. Булса калдырмас берәү ошбу җиһанда изге ат, Тир белән тапсын ашарын, итсен әлбәт иҗтиһад. Һәр олуглар эшләгәнлектән олугларга таба. Уйнады дип бирмиләр ушбу җиһанда мәртәбә. И сабыйлар, эшләгез сез, иң мөкатдәс нәрсә эш. Эш агачы һәрвакытта бик юмарт китерер җимеш. Яшьлегеңдә күп тырышсаң, эшкә бирсәң чын күңел, каршыларсың картлыгыңны бик тыныч һәм бик җиңел. Бар уем кичен көндезен сезнең хакта милләтем. Саулыгың минем саулык, авыруың минем авыруым. Син каршымда бар нәрсәдән дә изге һәм хөрмәтле. Дөнья бирсәләр дә, илләр сатмам миллиятемне. Синеке диеп әйтсәләр, мин бәхетле, игелекле шайгырың булырга ниятләнәм. И күк! Ал җанымны, тик зинһар, алма шөһрәтемне. Минемчә онытылу, тибәрелү үлемнән яманрак. Әгәр милләт мине илтифат итеп искә алса, шул минем максатым, теләгем һәм бәхетем. Мин сиңа яратуымны сөйләдем, и милләтем. Мин Ышанам ки, син дә мине дус итәрсең. Габдулла Тукай, Сөткә төшкән тычкан. Ничектер белмимен, бер көн идән асты кошы тычкан. Егылган да келәттә бер табак сөткә килеп төшкән. Йөзеп карыйк, табакта арлый-бирлый һич чыгып булмый. Сыек сөт бит. Бата, һич тә табактан ычкынып булмый. Йөри тычкан, йөзәдер, тик торып булмый, йөрәк түзми. Йөзәдер аркылы буйга, кытлыктан өмет өзми. Тырышмак бушка китми бит. Бераздан соң була уңгай. Бу тычкан шулкадәр йөзеп, Коерган сөттә булган май. Хәзер бит батмый тычкан. Киерелеп майга аяк баскан, сикергәндә табактан ул чыгып үз ягына качкан. Два абсолютно разных человека смотрели, как танцует в парке дождь. Один сказал, что дождь сердечный лекарь, другой, что дождь вода, а чувство ложь. Потом нежданно солнце заискрилось, как будто у небес своя игра. Один сказал, что это божья милость, другой сказал, замучила жара. А мимо них прохожие спешили, мелькали, исчезая кто куда. Один сказал, какие люди злые. Другой спросил, а вдруг у них беда. А в парке на земле лежал мужчина. Смотрели люди косо и ворча. Один сказал, напился, как скотина. Другой, а вдруг инфаркт? Скорее, врача! По парку шли влюбленные, казалось, ловили каждый взгляд друг друга, вдох. Один сказал, уж лучше б не влюблялась. Другой сказал, счастливый. Дай бог. И вот уже у входа магазина застыл другой от этой красоты. Один сказал, немытая витрина, а первый любовался на цветы. А дома? Посмотри, она сказала, с восторгом у раскрытого окна. А он ответил, рама старой стала. Она ему, да нет же, там луна. Один ворчал на всех вокруг полвека. Другой любил весь мир за солнце свет. Два абсолютно разных человека живут в одной квартире много лет. О, перо, пусть горе сгинет, светом радости свети. Помоги, пойдем с тобою мы по верному пути. Призови народ к учению, пусть лучи твои горят. Объясни глупцам, как вреден без просветия черный яд. Сделай так, чтобы считали черным черное у нас, чтобы белое признали только белым, без прикрас. Презирай обиды глупых, презирай проклятия их. Думай о народном благе, думай о друзьях своих. Слава наших дней грядущих, о перо, подарок твой. И удвоив силу зрения мы вперед пойдем с тобой. Пусть не длятся наши годы в царстве косности и тьмы. Пусть из мрака преисподней в царство света выйдем мы. О перо, опорой нашей и величием нашим будь. Пусть исчезнет безвозвратно нищеты и горе.